Узган атна ахырында райондашларыбыз Милләтләр кроссы 2023 ярышларында катнашты. 500-дән артык йөгерешче төрле дистанцияләрдә узышты. Кыяшлы, җылы һава торышы, бер-берең белән ихлас аралашу да спортчыларга көч истәде. Аргамак картодромы ярышлар башланган чук шаугыр килеп тора иде инде. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, физик культура һәм спорт белән даими рәвештә шөгыльләнүне максат итеп куйган Милләтләр кроссында катнашу өчен балалар бакчасына йөрүче сабыйлардан алып өлкәннәргә кадәр килгән иде. Мин гимназиядә укыйм, мин йөгерергә яратам. Тагын кайсы спорт белән шөгыльләнәсез? Шахмат. Спорт ул көч. Көч ул кирәк бөтен кешегә. Кроссны үткәрү тәртибе белән ярышларның баш хөкемдәре Рифат Хисамов таныштырды. Катнашучыларны Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Зур спортка юл башы булган йөгерү белән һәркемне дә актив шөгыльләнергә чакырды. Иң элек балалар бакчасына йөрүче сабыйлар өчен 200 метрлы дистанциягә старт бирелде. 150-дән артык бала бер авырлыксыз аны җиңел генә йөгереп килде һәм һәрберсе зур горурлык һәм сөенеч белән үзенә тиешле бүләкне алды. Без йөгерү ярышына 20 бала белән урта зурлар төркеме һәм мәктәпкә әзерлек төркеме балаларын алып килдек. Балалар физкультура занятиеларында бик яратып шөгыльләнәләр, бүгенге ярышка да бик теләп килделәр. Балалар спорт түгәрәкләренә бик теләп йөриләр, спорт комплекска, гимнастикаларга, шахмат, дзюдо, төрле спорт мероприятиеларына йөриләр, урыннар алалар. Балаларны кече яшьтән үк спорт белән шөгыльләнүгә җәлеп итәргә кирәк дип саный күп балалы әни Гөлнара Фәтхрахманова. Аның 3 баласы кросста катнашты. Иртән торып, сәгать 5-тә торып, инде футболкаларны киеп, разминкалар ясап, кичтән репетицияларны, тренировкаларны үткәреп, мин үзем теге бәләкәй чакта үзем дә спорт белән шөгыльләндем, легкая атлетика белән. 2001 елда Мордовияның чемпионка үз возрастной категорияда булган идем. Шуның өчен безнең өчен бу инде гаилә бәйрәме булды инде. Мәктәп укучылары 500, 800, 1000, 1650 метрлы дистанцияләрдә йөгерде. Җиңүчеләр ачыклангач та бүләкләү оештырылды. Мәктәп укучылары арасында җиңүчеләр яшь категориясе буенча бүләкләнде. Мин спортны яратам, мин шөгыльләнәм фигурное катание спортыннан. Шуннан мин йөгерә әйбәт алам. Бүген 800 метр булды. Миңа ошады, дистанция нормальный булды. Ират һәм хатын-кызлар җитәкчеләр арасында да җиңүчеләр билгеле булды. Матур кояшлы көндә шулай ярышу райондашларыбызга яхшы кәеф бүләк итте.